Әфганстанның көнбатышындагы Хират шәһәрендә Талибан кешеләре Кушма Штатларның андагы консуллыгы янында гына һөҗүм оештырып, иминлек саклаган 2 әфганны һәм 1 тәрҗемәчене үтерде. Хакимият сүзләренчә, Талибан ягыннан да 9 һөҗүмче юк ителгән. Консуллык бинасыннан 60 метр ераклыкта башта машинага куелган бомба шартлатылган, шуннан соң талибанчылар бинага ут ачкан. Шанхай хезмәттәшлек оешмасының Кыргызстан башкаласында узган югары дәрәҗәдәге очрашуы Сүрия тирәсендәге вазгыятны сугышка китерә алырлык әмәлләрне хөкем иткән белдерү белән тәмамланды. Кытай, Казакстан, Кыргызстан, Русия, Таҗикстан һәм Үзбәкстан җитәкчеләре очрашуда шулай ук иминлек, фән һәм технологиялар өлкәсендә хезмәттәшлек итү турында килешүләр имзалады. Очрашу кысаларында Русия президенты Путин Иранның әле генә сайланган президенты Хәсән Рухани белән күреште һәм Тәһранның атомны тыныч максатларда куллану хукукын яклап чыкты. Европа Берлегенең киңәю эшләрен багучы комиссары Штефан Фюле Ереванда Берлекнең ноябрь аенда Вильнюста үтәчәк очрашуында Әрмәнстан белән бернинди дә рәсми кагаз имзалавы каралмаган дип белдерде. Бер үк вакытта ул Европа Берлеге Әрмәнстан белән хезмәттәшлекне хәзерге килешүләр кысасыннан киңрәк итеп алып барырга әзер тора дип әйтте. Шушы сүзләрен Фюле Әрмәнстан президентының берничә көн элек үз иленең Русия җитәкләгән таможня берлегенә керүе турындагы көтелмәгән белдерүеннән соң әйтте. Азәрбайҗанда яшьләрнең оппозициядәге эндәү хәрәкәтенең 8 активистына истәмә гаепләүләр белдерелде. Хәзер алар күмәк чуалышлар оештыруда һәм анда катнашуда гаепләнә. Шушы 8 активист март-апрель айларында хөкүмәткә каршы чарада катнашканнан соң рөхсәтсез корал һәм наркотик саклауда гаепләнеп кулга алынган иде. Беларуста Минск шәһәр мәхкәмәсе ябык узган утырышында Русиянең Уралкали ширкәте башлыгы Владислав Баумгартнер сагасында калырга тиеш дигән карар чыгарды. Дөньядагы иң ире калий җитештерү ширкәтенең башлыгы булган Баумгартнерның узган айда вәкаләт арттыруда гаепләнеп Минскида кулга алынуы Мински белән Мәскәү арасында киеренкелек тудырды.